100 яшьлек туган көнендә Бөек Ватан сугышы ветераны Леонид Мачтаков чәчәк бәйләмнәре, бүләкләр, җылы котлаулар кабул итә. Аның йортыннан кеше өзелмәде бу көнне. Район башлыгы юбилярны котлап истәлекле бүләкләр тапшыра. Самому молодому ветерану вот сегодня 100 лет, и мы каждый год сюда приходим с уважением. И то, что вы всю жизнь посвятили нашему муниципалитету, нашему городу. Мы гордимся, что вы есть. Татынерга акционерлык җәмгыяте генераль директоры Раузель Хаҗиев, Зайграсы директоры Дмитрий Прохоров һәм башка бик күпләр изге теләкләрен юллыйлар. Вы любите жизнь, вы любите людей. И третье, вы энергетик. Энергетик не может быть без энергии. Вы всю жизнь отдали свою энергию на благо нашей страны, нашей энергетики. Пора уже давно получать обратно, и мы поэтому всегда рядом. Вот так, а это просто сзади подержите. Да. Спасибо. На память. Вот характер казахский сразу видно. Авыр сугыш елларында сыналган ветеран озак еллар шәһәребезнең куәтле предприятиесе булган ГРЭСта хезмәт кую белән дә үрнәк безгә. Леонид Мачтаков 40 елдан артык гомерен электр станциясендә хезмәт итүгә багышлый. С юбилеем. Да. Это гигантская дата. Гигантская, Мы действительно. всегда с удовольствием вспоминаем вас, ветеранов. Да. Особенно вас. Да. Вы ведь с самого начала, с 56-го года на станции. Да. Тогда еще чистое поле было. Ни водохранилища не было, ни станции, ни поселка не было. С вашим участием это все возводилось. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин һәм Алик Морозов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефедов котлауны видео язма аша юллаганнар. Депутатлар ярдәмчеләре Леонид Яковлевичка истәлекле бүләкләр тапшырып гомер бәйрәме белән котладылар. Әлеге буын кешеләрен тормыш үзенлеклыкка, чыдамлыкка өйрәткәнгә, алар картлыкка да, авырлыкларга да бирешмиләр. Леонид Мачтаков та нәкъ шундыйлардан. Надо создавать семью с большим уважением, чтобы эта семья была крепкой, чтобы наследники наши были настоящими защитниками Родины. Вот это самое главное. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаеклы шәһәрдәшебезнең 100 яшьлек туган көне изге теләкләр, котлаулар белән үрелеп барды. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.